Qozanдағы 30-шы маршрут автобусында бүгін пассажирларына бушлай йөрттеләр. Шул рәвешле Диния нәзарәтенең Зәкат фонды Юмар сишәмбе дип аталган акциягә кушылды. Халык иртәнге 7-дән кичке 7-гә кадәр түләмичә йөрде. Автобус салонына игелекле гамәлләр турындагы язулар урнаштырганнар. Qozanдағы 30-шы маршрут автобусларының берсе бу. Кичтән аны төрле төстәге шарлар һәм игелекле гамәлләр турындагы язулар белән бизәгәннәр. Пассажирларны кондуктор түгел, Зәкат фонды хезмәткәре каршы ала. Билетта кирәкми, шәһәр халкы бүген бушлай йөри алды. Bütün dünyada Юмар сишәмбе акциясе уза, шул сәбәпле Зәкат хәйрия фонды инде шу автобуста түләде бөтен пассажирларга юлны. Пассажирларга фондның эшчәнлеге турында мәгълүмат тараталар. Исламның матурлыгы һәм саваплы эшләрнең әһәмияте белән танышырга мөмкин. Теләгән һәркем махсус тартмага салып яисә QR-код аша сәдака бирә ала. Фондка җыелган акча балаларны дәвалауга һәм мохтаҗларга ярдәм итү өчен тотылачак. Төп максат шушы кешеләрне хәйрийчелеккә бераз юнәлтү, файдаланып, инде аларның сорауларына җавап бирергә, дини сорауларына җавап бирергә һәм инде шушы безнең фондыбыз белән бераз таныштырырга булдык. 30-шы маршрут шәһәрдә иң озыннарның берсе. Автобус Дуслык урамыннан Лагерный станциясенә кадәр бара. Пассажирлар да күп. Башкалар өчен үрнәк булып тора бит инде. Дөресен әйткәндә бик ничек дип әйтим, гаҗәпләнеп калдым. Бик матур гамәл. Киләчәктә дәвам итәргә кирәк. Allah birsə hazır sədaqəyə күчерәбез. Мондай Зәкат фондының менә бөтен халык эчендә ярдәме тигәнен күреп белеп, халык тагында аларга күбрәк тартылсын, менә шундый фондлар булган очракта бик зур рәхмәт. Диния нәзарәтенең Зәкат фонды халыкка мондый бүләкне икенче тапкыр ясый. Рамазан аенда да пассажирларны түләүсез йөрткәннәр иде. Менә мондый эшләребез белән ислам динебезнең күркәмлеген, аның матурлыгын күрсәтеп, башкаларны да хәерле гамәлләр кылырга чакыру. Киләчәктә бу эшне зуррак күләмле итеп оештырырга, рейслар яисә маршрутлар санын арттырырга уйлыйлар. Олия Сабирова, Ләйсән Сәйитова, Яңа Гасыр каналы.